Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Хәерле көн барыгызга да. Минем темам татарча проектлар һәм аны татар теле дәресләрендә куллану. Иң элек шундый сорау биреп китәсем килә. Әлбәттә инде моны бүген Рашат та яңгыратты инде. Аннан соң гомумән чыгыш ясау бераз куркыта инде Рашатның шундый күләмле чыгышыннан соң, әйме? Әйдәгез шундый сорауга җавап бирик. Хәзерге татар теле укытучысы татар теле дәресләрен ни өчен укыта? Максатлар. Һәрбер эшебезнең максаты булган кебек инде, гади генә нинди максатлар бар безнең? Арагызда. Телгә өйрәтү, әйме, сөйләшергә өйрәтү һәм язарга өйрәтү татарча. Ләкин икенчесе аның нидер икенчел булырга мөмкин. Төп максат ул татарча сөйләшергә өйрәтү. Тагын нинди максат? Татар тел дәресе ул икенче тагын бер әле әдәп дәресе дә. Шуңа күрә монда тел мөхитенә аларны алып керү, үзебезнең телебезнең байлыклары белән таныштыру һәм әдәп әхлак дәресләре бирү дип саныйм татар телен. Тагын нинди вариантлар бар сезнең? Телне ярату. Әйе, менә киләсе слайдны күрсәтерсең әле Гүзәлия. Мин дә шундый гади генә максатлар билгелим үземнең дәресләремә. Иң элек сөйләшергә өйрәтү билгеле. Татар мәдәнияте, тарихы белән таныштыру. Димәк, татар теле укытучысы әле ул татар теленә сөйләшергә генә өйрәтми, аның функциясе күбрәк. Ул тарихны да өйрәтә, ул мәдәниятне дә өйрәтә. Чөнки безнең сез беләсез татар тарихы керми, әйме? Коры тел белән генә берниндидер эчке хисләр уятып булмый инде. Ну, мотивация дип әйтәбез инде без аны башкача, әйме? Һәм халыкның менталитеты белән дә таныштыру әле. Татарлар нинди? Алар бит аерыла башка халыклардан, аларның үзләренә хас кына индер сыйфатлар була һәм башкалар. Һәм татар баласы булган очрактан да милли үз аң булдыру. Бу һичшиксез. Һәм өченчесе, әлбәттә татар укытучы хезмәт итә, татар теле кулланылышын арттыруга һәм телне актуальләштерүгә. Шулай бит? Актуальләштерү ни дигән, нәрсә дигән сүз инде? Димәк, сез укучыларга аңлатасыз, менә бу телне хәзерге дөньяда кулланырга була, аны кулланырга кирәк, ләкин сүз белән генә түгел, ниндидер чаралар һәм кулланмалар аша. Күрдегезме дип? Бу Рашатның мисалында бик яхшы күренә инде. Ни өчен моны билгеләдем? Үзебезгә аңлар өчен, үзебезнең эшебезнең максатыбызны һәм үзебезнең миссиябызны аңлар өчен мәктәптә эшләүнең. Шулай бит, соңгы көннәрдә ул бигрәк тә актуальләшә. Андый сүзләр. Татар теле укытучысы ул башка укытучылардан аерылып торырга тиеш. Мәсәлән, мәктәптә татар теле укытучысы бара икән, сорарга тиешләр. Бу нинди укытучы дип, башкалар мәсәлән серый масса, татар теле укытучысы шундый йолдыз. Бүтән кеше әйтә, бу бит татар теле укытучысы дип. Гадәттә 90-нчы елларда без инглиз теле укытучыларына шулай карыйдык бит, аларның киенешләре дә икенче, аларның шундый косметикасы да икенче, ничектер башка шулай. Безнең хыялда менә шундый татар теле укытучысы. Һәм кереш сүз буларак кына әйтеп китәсем килә, минем фикеремчә, минем күз аллавымда балалар татар теле дәресләрендә, башка дәресләрендә ала алмаган мәгълүматны алырга тиеш, яки форматны алырга тиеш. Мәсәлән, рэп бик яхшы мисал, ул кайсы башка дәрестә, мәсәлән, телләрдәме, физикадамы, химиядәме, ул рэп укымый инде, ләкин ничек? Укытучыдан тора инде, әйме? Татар теле укытучысы ул бер адым алга барырга тиеш. Бу безнең, бәлки бу безнең ролебезне арттыра, безнең эшебезне арттыра, ләкин шул ук вакытта ул безнең әһәмиятебезне дә күрсәтеп тора мәктәптә, әйме? Хәзерге көндә татар теле укытучысының кирәкле икәнен күрсәтеп тора. Ни өчен кирәк? Чөнки менә шулай. Чөнки ул безгә тарихны өйрәтә, чөнки ул безгә мәдәниятне өйрәтә, чөнки ул безгә үзебезне аңларга өйрәтә. Менә шуңа кирәк татар теле укытучысы. Булды, бу шундый бераз темадан читләшү булды. Ни өчен? Чөнки менә киләсе чаралар безгә ярдәм итәчәк шушы максатларыбызга ирешергә. Гадәттә татар теле укытучысына түгел, гомумән мәктәптә без белем бирүдән инде чыганаклар кулланабыз. Ул дәреслек, шулай бит? Дәреслек, без уйлыйбыз, менә без дәреслектәге бөтен теманы үтеп бетергә тиеш. Һичшиксез программа буенча өлгермибез. Таблицалар, схемалар,
карточкалар, бүтін татар тілі оқытушысының тігі кештесінде, ортта, оқытарансаң, анда енді 90-ші еллардан бері тұратын таблицалар бар. Аны нектір ол хаман жия, керек деп улияларына шулай бит. Ол өлеміне шул рәуішлі бәлки ол өзінің тігі методик әзбаплар туплим деп улейінді ол. Ләкин ул шунда ята. Ну, үзегезгә сорау бирегез, ни кадәр яшь сез шушы таблицаларыгызны чыгарасыз, һәм ни кадәр ул балаларга кызыклы. Шуннан соң әдәби текстлар. Сезнең балагыз аңлыймы, аңламыймы ул әдәби текстларны, ләкин әдәби текстлар. Алар шундый әдәби, хәтта сезгә үзегезгәдән дә еш кына утырырга туры килә. Нәрсә әйтергә теләдем икән бу моны дибеме? Язучы. Диктантлар җыентыгы. Газета, журналлардан язмалар алар шулай еш кына әдәби. Һәм сирәк-мирәк презентациялар. Ну, бер укытучы да дәрес саен презентация әзерләмәй бит инде. Һәм икенче мәсьәлә, бүтән укытучы да бит хәзерге менә 7нче, 8нче, 9нчы сыйныфта укучы кызлар һәм малайларга кызык булырдай презентация әзерли алмый бит. Мәсәлән, мин аның кадәр дәрәҗәдә үзем әзерли алмыйм презентацияларны. Өстәмә ресурслар нәрсә була ала? Чөнки менә бу санап киткән әйберләрне актуальрак булсын өчен шушы ук текстларда, ниндидер презентацияларда, алар өчен инде интернетта әзер базалар, әзер проектлар бар. Бәлки сез аларны күбесен беләсездер. Мин бүген аларны тагын бер кат ассызыклап китергә телим. Чөнки без аларны ишетәбез, ләкин кулланып караганыбыз юк. Иң зур проект, мин шуны әйтеп китәсем килә, менә мин сезгә тәкъдим иткән ресурслар, проектлар, чыганаклар, аларның барысын да мин үзем дәрестә кулланырга тырышам, кулланам. Чөнки менә, ну, дәреслекне мин яратмыйм. Ул мин аны ачкач та кириш сүз буларак әйтеп китергән идем. Мин 4 ел ярым мәктәптә укыткач, 2 ел мәктәптә укытмый тордым. Башка җирдә эшләдем, ләкин мәгариф өлкәсендә, һәм бу елны тагын мәктәпкә кайттым. Һәм менә шушы фугос яңа дәреслекләр безнең чыгардылар инде татар теле әдәбият дәреслекләреннән. Мәсәлән, сез ничек кабул итәсездер аларны, ләкин миңа бик авыр. Мин аларны ачкач та минем бөтен теге креативлык, бөтен идеялар алар шәлпәрәмә килә, шуңа күрә мин аны ачып тормыйм. Ачып карыйм мин аны, ну, ачып тормаска булдым. Менә мин 3нче хәзер ай эшлим. Шушы чыганаклар белән эшлибез. Киләсе слайд. Гыйлем. Әйтегез әле, кайсыгыз гыйлем проекты турында ишеткәне бар? Кайсыгызның аны кулланып караганы бар, мәсәлән, эшендә? Яхшы, димәк, бу сезнең өчен яңалык. Гыйлем, аста аның адресы бар. Гыйлем порталын гомумән менә мин тәкъдим итәчәк ресурсларның күбесе ул гади кешеләрдән ниндидер заказ буенча язылган әйбер түгел, ниндидер кысаларга, рамкаларга кертеп эшләнгән әйбер түгел, кешеләр үзе кызыксына һәм моны кирәк дип уйлый һәм эшли. Мәсәлән, гыйлем проектын безнең Айдар Шайкин исемле егет башлап җибәрә, укучы булганда әле, мәктәп укучысы буларак башлап җибәрә. Хәзер ул инде студент, ул аны тулландырып тора. Менә кирип карасагыз, бу сайтта нәрсәләр генә юк. Аның төп темасы төрле фән өлкәсенә караган мәгълүматларны татарча бирү. Анда менә тел гыйлеменнән алып, гуманитар фәннәрдән алып, астрофизикага, медицинага, әллә ниткәндә мин әйтә алмаган фәннәргә кадәр мәгълүмат бар. Бу ни өчен кызыклы? Беренчедән, сезнең укучыларыгыз, алар кайберләрегез, мәсәлән, тирәнтен өйрәнү классларын, ниндидер фәнне тирәнтен өйрәнү классларында эшлисездер, әйме? Мәсәлән, менә мин үзем эшлим био класс дигән класста. Анда безнең кызлар биологияны тирәнтен өйрәнә. Һәм мин аларга, димәк, тәкъдим итәләм менә шушы гыйлем порталы ярдәмендә татар телендә кызыклы материаллар биологияга багышланган. Һәм алар коры текст кына түгел. Анда видео язмалар да бар. Менә TED күбегез бәлки беләләрдер, менә бу TED видеоларын татар теленә тәрҗемә иткәннәр. Димәк, ул дидер рәсемнәр, ниләр ярдәмендә, кыска гына видеолар ярдәмендә катлаулы фәнни әйберләрен дә аңлаталар. Алар нигезендә сораулыклар төзергә була. Алар нигезендә тестлар оештырырга була. Мәкаләләр, инфографикалар, видео, аудио язма, тестлар һәм китаплар. Инфографикалар бик күп, анда хәтта татар телендә шундый фәнни комикслар да бар. Сез аны чыгарып, мәсәлән, рәхәтләнеп элә аласыз. Кирегез, карагыз, ну, моны сөйләп торганчы, кирип актарсагыз, анда һәрберсе дә аңлашыла.
бик кызыклы. Һәм гыйлем проектының берничә үзенең тагын проектлары бар. Алар тек бер җирдә генә утырмый. Киләсе слайд. Ул хәлбуки лекториялары. Ишеткәнегез бармы хәлбуки лекториялары турында? Аны гыйлем оештыра, әйме? Шулай ук алар бит интернетта актив, ВКонтакте шелтәрендә актив. Алар атна сайын, җомга көне сайын аларның үзләренең менә КФУның икенче Татарстан 2 урамындагы бинасында үзләренең лекциялары уза. Шулай ук татар телендә төрле фән өлкәсенә караган лекторлар чыгыш ясый. Һәм лекторлар алар ниндидер фән өлкәсендәге бик шундый текә белгечләр. Гади кеше чыгып реферат укымый инде. Ул анда эксперимент күрсәтә, аңлата һәм башкалар. Кем килә алмый мәсәлән бу лекторияларга? Аларның язмалары барысы да теркәлеп бара үзләренең пабликларында, менә бу ВКонтакте шелтәрендә. Бирегә укытучылар үзләре дә килә ала. Укучылары белән дә килә ала. Мин мәсәлән йөргәнем, миңа бик ошый, без йөрибез укучылар белән. 2 укучы булсыннан да, 1 укучы булсын, менә 1 укучыбыз ул үзе генә дә йөри башлады инде хәзер. 3 укучы булсын. Укучылар бит алар кайта, мәгълүматны тарата, сөйли. Шулай бит. Бу гыйлем буенча булды. Киләсе слайд һәм киләсе проект ул әлбәттә. Әлбәттә проектында ишеткәнегез бардыр. Бу шулай ук Илдар Аюповның ул үз теләге белән эшләгән. Бу проектлар берсе дә акчага корылмаган, акча эшләмиләр һәм бәлки киресенчә үзләренең ниләрен сарыф итәләрдер. Акчаларын, финансларын. Киң аудитория өчен татар фәне, мәсәлән, гыйлемнән бу нәрсә белән аерыла. Гыйлемдә без төрле фәннәр турында сөйләшә идек. Ә биредә бары тик татар фәне. Татар фәне кызганычка каршы мәсәлән без татар математикасы турында сүз алып бара алмыйбыз, әйме? Татар физикасы турында сүз алып бара алмыйбыз, чөнки бу өлкәдә безнең татар галимнәре татар фәне түгел инде ул. Менә именно Татарстанда ачышлар ачылса, мәсәлән, бәлки татарлардан киткәндер ачышлар булса, сөйли алыр идек. Һәм гадәт бу гуманитар фәннәргә кагылышлы лекциялар бирелә. Шулай ук бик кызыклы татар тарихына бәйле. Алар кыска гына татар фольклорына, сәнгатенә, әдәбияткә бәйле шундый лекциялар, язмалар. Аны шулай кулланырга була. Һәм әлбәттә аның тагын бер проекты бәлки күргәнсездер, ул тыпыр-тыпыр грамматика дип атала. Ишеткәнегез бармы? Юк? Ишеткәнегез бар. Сез укытучымсыз? Алар укытучы түгел. Тыпыр-тыпыр грамматикасы рубрикасы бар әлбәттә. Алар хәзер әйдәгез берсен карап китик аларның. Димәк, кызык рәвештә аңлаталар нине? Татар теленең грамматикасын. Тавышны ачарга кирәктер. Тавышны ачарга кирәк.
Җиткәндер, әйме? Моны тулысынча карап бетерә аласыз, монда кермәде бугай теге кәҗә бар бит анда кызык йөри торган сөйләшеп. Монда чыкмады, анда чыккандыр. Ну, үзегез карагыз, анда әле тагын персонажлар белән тулыландыра, экранга никтер сыймаган. Димәк, ул әлбәттә проектлары ул һаман яңартылып тора, һәм аларның тагын рубрикалары әле барлыкка килергә тиеш. Киләсе чыганак ул Учим татарский. Моны барыгыз да беләдер инде. Ул ВКонтактеда иң күп мәгълүмат туплаган һәм иң күп кулланучы дип әйтә алам. Анда 45 меңгә якын кулланучы әлеге пабликта теркәлгән һәм аларның географиясе да киң. Нәрсәсе белән миңа мәсәлән ошый. Анда материалларны табуы бик уңай. Анда хэштеглар белән мәсәлән махсус бирелгән. Сез аудио китаплар телисез икән, хэштеги бар, карыйсыз. Аннан соң мәсәлән сүзлекчәләр, яңа сүзләр өйрәнергә, сүзлекчәләр, таблицалар эшләнгән, фикерләшү бар, аралашу һәм башкалар. Киләсе мәсәлән слайдта менә шушы паблик ясаган, Гүзәлия, шушы паблик ясаган шундый рәсем бар. Менә бу Учим татарскийда ясалган. Шулай ук бик яхшы кулланма миңа калса, чыгарасыз, кирәк икән элеп куясыз, кирәк икән элмичә генә күрсәтәсез. Киләсе слайд. Шулай ук менә сүз байлыгын арттыру. Матур бит. Чөнки күбебез без бит мәсәлән Photoshopта куллана белмибездер инде укытучылар. Булган әйберне куллана белергә генә кирәк. Материаллар чынлыкта бик күп. Киләсе слайд. Менә Җиһан проекты шулай ВКонтакте шелтәрендә һәм аерым үзләренең jihan.tatar үзләренең сайтлары бар. Сез мине белдергә телисезме? Аларның үзләренең шигъре һәм максаты татар телендә дөньяны яхшыга таба үзгәртик. Менә бу паблик нәрсә белән кызыксын. Әлеге проектны алып бара мәктәп укучылары үзләре. Рашатның укучылары ялгышмасам. Ләкин шул ук вакытта анда 1500дән артык кулланучы. Димәк, укучылар үзләренең дә телен камилләштерә бирде. Анда шулай ук сәяхәтләр, психология, технология, төрле яхшы кешеләр видеолар үзләре ясаганнар. Мәсәлән, кичә мин бер укучының видеосын карадым. Шул ул үзенең мәчесе турында видео төшергәндә мәче һәм аның турында 4 кызык факт имеш. Менә ул мәче шушы елда туган, ул 800 км узды, ул безнең Башкортстанга барып кайтты дип. Шундый гади генә бу безгә дә үрнәк, бу укучыларга да үрнәк. Һәм шул ук вакытта менә бу пабликлар алар бит әйтеп киткәнемчә үзләре эшлиләр инде. Һәм шуңа күрә аларга һәр еш кына волонтерлар таләп ителә. Әгәр дә сезнең арагызда мәсәлән сезнең укучыларыгыз арасында актив укучы бар икән, сез аларны таныштыра аласыз, ләкин яки алар үзләре яза алалар. Анда администраторларга, әйдәгез мин сезгә бәлки үзем дә постлар язармын дип, мәсәлән, укучы үзе яза ала. Безнең бер укучы шулай язды бугай. Һәм шулай ук менә Гыйлем дип әйттек бит Айдар Шайхинның. Ул узган елны Гарри Поттерны быелны да татарчага тәрҗемә итте. Һәм шулай ук шушы тәрҗемәне эшләргә үзенә волонтерлар җыйган иде, укучылар арасыннан да. Шулай ук безнең бер укучы анда катнашты һәм синең укучыларында катнашкандыр, әйме, Рашат? Ну, катнашырга мөмкинлек бар инде. Ул бит белемнәрне шул белемнәрне актуальләштерә, әйме, укучыларның. Җиһан порталы киләсе. Гафу итегез. Менә бу Җиһан порталы әзерләгән бер ролик. Ул Антуан Экзюперинең әсәреннән алынган. Кыска гына карап китик. Кичкенә адамнар сәнгате. Антуан де Сент-Экзюпери. Шундыйрак роликлар Җиһанда тагын да күбрәк бар карас. Менә әйтеп китәсем килә, менә үземнең башыма килде. Бу роликларны бит дәрестә генә кулланырга димәгән. Сез аларны мәсәлән укучыларыгызга
үйде қарарға бере аласыз, тәнәфіс уақытында қоя аласыз. Мен мәселен өзімнің кішкентай классларын оқытқанда һәр уақытта да татарша бірер балалар музыкасын қоя едім де, алар шунда көңіл ашайды, бәйрәм итейді инде. Татар Википедиясын менің мәселен өзімнің еш ишеткәнем бар иде, ләкин күптән түгел генә мин аны ашып карадым, андагы мәгълүмат анда күз алдына да китерелеп булмый. Анда фәннең төрле өлкәсенә караган беренчедән, Татарстан географиясы турында бер кайда да сүз алып барылмый, дир махсус дәресләр дә юк, әйме анда барысы да мәгълүмат. Татарстан тарихы искиткеч күп, карагыз, белмим, текстларда файдалы һәм шул ук вакытта анда үзегезгә дә текст язырга мөмкинлек бар. Мәсәлән, әйме? Язмаган очракта да, әгәр дә сез укучыгызга әйтсәгез, сез дә менә Википедияда автор була аласыз дип, әйме? Уны эшләмәсә дә ул барыбер бәхетле була һәм шунда ук сөенә инде. Әйе, киләсе. Минем иң яраткан медиа ресурсларның берсе, ни өчен яраткан дип әйтәм, чөнки менә дәрестә кулланыр өчен анда галәмәт күп мәгълүмат, азатлык һәм андагы сәхифәләр. Кинохана, дөнья тирәли, фән-фәсмәтән пәрәүз. Димәк, бәлки, мәсәлән, азатлык һәр вакытта сәясәт яки җитди темаларга гына язадыр дип уйларга мөмкин, әйме? Ләкин анда бик күп мультимедия бар. Мәсәлән, киләсе слайдта ашып күрсәтсәң, хәтер көне уңайыннан Азатлык радиосында Казан ханлыгы турында нәрсә беләсез дигән тест булган иде. Без укытучылар, гомумән укытучылар гына түгел, татарлар күбебез үзебезнең тарихыбызны да белмибез. Шулай бит? Ләкин безнең бурычыбыз тарихны белмәгән килеш берничек тә горурлык та уятып булмый анда, дир милли хисләр дә уятып булмый ул балада. Әгәр безнең бурычыбыз әзме күпме балага тарихыбызны аңлату, җиткерү. Мин мәсәлән дәрестә моны кулландым. Без бергәләп бу тестны уздык. Укучылар үзләре хәлиттән дә кайсыдыр җаваплар, кайсыдыр ханнарның исемнәрен беләләр, һәмдер җавап бирделәр. Һәм андагы тулы текстны ишенә биреп җибәрдем. Анда әзер мәгълүмат Казан ханлыгының ниндир фактлар буенча. Аннан соң алар аны укыды, киләсе дәрескә тест яздылар инде. Әгәр дә без әйтәбез икән, бу бит тарих, бу тел түгел дип, ничәп тел булмасын, алар бит татарча укыйлар. Һәм аларында бик күп яңа сүзләр белән танышалар. Шул ук вакытта миңа ни өчен Азатлыкның текстлары ошый, анда аудио, видео язмалар да бар билгеле. Аларда бик еш, ниндидер матур, шундый башка җирдә очрамый торган сүзләр очрый. Димәк, монда үзебезнең тел байлыгыбызны арттырыр өчен укытучыларга да, укучыларга да мәгълүмат күп. Әдәбият дәресләре өчен сылтамалар. Бәлки аларны беләсездер. Мәсәлән, кайчакта кайдан табырга белмибез әйме әсәрләрне. Әдәбият ва тәрҗемәханә дигәндә анда электрон китаплар урнаштырылган, укытучы тайрит, анда бик матур шундый. Бу кергәнегез бардыр инде, анда цитаталар әдәби әсәрләрдән. Төшереп алыгыз да, дәвам итәбез. Һәм әлегә шул, менә шундый сораулар туырга мөмкин, мәсәлән, ничек кулланырга? Мин сезгә сөйләм барышында бераз аңлаттым инде, ничек кулланырга була менә бу ниләрне, сәхифәләрне дип, әйме? Сезнең үзегезнең конкрет сораугыз юкмы? Менә шушы әйберне сез мәсәлән ничек кулланасыз дигән. Сорау булса, мин микрофон белән килергә әзер. Яки еш кына укытучыларның шундый сорау туган инде, без моны кулланырга, безгә рөхсәтмени, безгә ярыймыни моны кулланырга дип, әйме? Менә хөрмәтле укытучылар, сез бит не барыгыз да беләсез. Сез кем дәрестә хуҗа? Укытучы. Шулай бит, кем дәресне кыра? Укытучы. Кем материал сайлый? Укытучы. Дәреслек яки үрнәк программалар. Алар бары тик бер чыганак. Алар сезгә ярдәм итә торган бер чыганак. Бер кайда да язылмаган, сез менә бу китаптагы аергыч темасын үтергә тиеш. Менә бу датада үтмәсәгез, битте башында камера тора, сезне күзәтеп бөтен җирдән. Төп максат сөйләшергә өйрәтү. Сез аны, белмим, клоун булып килеп өйрәтәсезме аны, яки менә бу чыганакларны килеп кулланып, ансы сезнең эш. Бу стереотипны башыгыздан алып ташлагыз, бернинди дә менә мин шушы китап буенча гына укытам дигән. Ну, әйе, менә безнең укытучылар сайлаган, ләкин миңа ул китап ошамый. Мин аның буенча эшли алмыйм. Мин нәрсә анда, белмим, мин аның буенча эшлисем дә килми, эшли дә алмыйм, булдыра да алмыйм. Ләкин ул бит мине укытучы буларак юкка чыгармый. Минем дипломым бар, мәсәлән, әйме?
Дәрестә укытучы хуҗа һәм ул сайлый үзенең методикасын. Менә мин ничә ел эшлим сездә инде. Берсе дә килеп, син бу дәресендә бу китап буенча үткәрдеңме дип әйтми. Шулай ук диктантлар, җыентыклары. Әгәр дә сезгә ул текст үзе ошамый икән, яки балага ошамый икән, сайлагыз балага ошый торган, мәсәлән, текстлар. Мин үзем мәсәлән диктанттан күптән качтым, балалар ятлый, үзләре язалар инде аннан соң. Башка мин диктантның мәсәлән ниен күрмим мәгънәсен. Аның кадәр. Бармы сорау? Гафу, бер генә сүз әйтеп алыгыз. Монда бер тәкъдим килде. Монда булган бөтен мәгълүматлар, сылтамалар, алар барысы да безнең заманча татар теле укытучысы төркемдә урнаштырылыр, оннан карый куллана аласыз, ярмы? Һәм менә тагын бер тапкыр ассызыклыйсым килә инде. Бүгенгесе көндә бигрәк тә татар теле укытучыларының роле тагы да артты. Сез уйламагыз, менә без мескен хәлгә калдык. Киресенчә, ул безнең кирәклекне тагын бер кат ассызыклады. Безне бер кат башкалардан югарырак бәлки күтәрде. Мәсәлән, мин үземне бердә мескен хис итмим. Безгә киресенчә, һәм бу юнәлешләрне алып барырга кирәк икән. Башкалардан бер баш югары булырга безне өйрәтте, өндәде дип әйтик инде. Шуңа күрә уңышлар барыгызга да. Рәхмәт. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.